Йыратызаршыч майялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшу татар мәдәниятендә, әдәбиятында юмор һәм сатира, татар юмористлары, татарча шаяру һәм халыкны елмайта алырдай күренешләр хакында. Нәрсә соң ул сатира һәм юмор? Сатира белән юмор арасында байтак уртак яклар бар. Һәр икесе тормыштагы иҗтимагый мөһим кимчелекләрне, кешеләрдәге начар сыйфатларны ачып салалар. Ягъни икесе дә тәнкыйть итә. Шулай да сатира белән юмор икесе бер үк нәрсә түгел. Аерма көлү рәвешендә. Сатирада күбрәк шәфкатьсез көлү өстенлек итсә, юморда дусларча елмаю балкый. Сатира кимчелекләрне яндыра, кидерә, юморист каләме исә иптәшләрчә тәнкыйтьли җитешсезлекләрдән арынырга булыша. Әлеге темага керешеп киткәнче, юморның милләте бармы дигән сорауга җавап бирәсе килә. Халык үзен читтән күреп бәйләгәндә генә үз-үзен тәнкыйтьли, кайбер гамәлләренә ирония белән карый ала торгандыр. Үз-үзеңнән көлә алу һәр вакытта да җиңел бирелми. Тик юмор хисе халыкны күңел төшенкелегеннән саклый. Юморның милләте бардыр, чөнки һәр милләтнең үзенә генә хас үзенчәлекләре, камиллеге һәм килеп җитмәгән яклары була. Татарларны алсак, безнең милләт шактый тыйнак. Кычкырып көлү, кешегә бармак белән төртеп күрсәтү безгә хас күренеш түгел. Шуңа күрә бездәге юморда шактый тыйнак кебек. Тик ул акыллы, матур, тирән. Буа дәүләт театрының җитәкчесе, юмор остасы, Татарстанның ат казанган артисты Раил Садриев исә юморның милләте юк, аның милли йөзе бар дип саный. Юмор ул халыкның үз-үзенә куйган диагнозы. Бүген нинди халәттә икәнне искәртеп торучы әйбер. Үзеннән көлә белгән халык кына яши алачак. Юмор ул көзгегә карау. Юмор бүгенге көндә милләтне торгызу коралы булырга тиеш. Ул милләтнең иммунитеты ди ул. Һәр чорның үз мәзәкләре була. Кешене бүгенге көндә күңеленә якын тема белән генә елмайтырга мөмкин. Юмор хис-тойгылар уятырга тиеш. Кеше көлгәндә безнең тормышыбыз чыннан да шундый бит дип гыйбрәт алса, димәк юмор уңышлы дигән сүз. Күңел сәламәтлеге һәм баш мие эшчәнлеге өчен дә юмор бик кирәк. Язучы сатирик Фәнзаман Баттал бер әңгәмәсе вакытында хайван белән кешене айыра торган иң беренче сыйфат юмор. Әмма көлү артында ниндидер мәгънә ятарга тиеш. Әгәр кыры көлдерү генә булса, ул бик арзанлы юморга кайтып калачак дигән. Әлбәттә, юмор хисе интеллект белән тыгыз бәйләнгән. Мәдәниятебезнең юмор сәнгате әледән-әле тәнкыйть тутына тотыла. Янәсе татарда юмор юк диләр. Ләкин гомерен шушы өлкәгә багышлаган улпан шәхесләребез бу фикер белән килешми. Ничек булмасын инде юмор? Татарның хуҗанасы дине бар, әйбәт. Гасырлардан гасырлар бөтен Төрки дөньясына, бөтен шәрыккә, хәтта хуҗанасы динебез бар. Әни мин андый юмор бөтен Европа масштабында, дөнья масштабында хуҗанасы диннән дә иртәрәк булды микән, юкмы дигән менә сиңа сөйләп торган вакытта кисәк кенә башыма уй килде. Юктыр мөгаен, ул бит инде күпме анда урта гасырлардан, аңа хәтле дә бәлки дә әйбәт. Аны кайчан туган да уже чамалап кына әйтәләр, теге кызык кеше булгач ул инде шуңа күрә аны төрле еллар белән атыйлар. Да, аңа 777 ел димәме, үлгән каберендә генә аның кызык итеп ясап куйганнар. Теге кабере кыйгайган диләр дә, бу яктан терәтмәгәннәр, иске яктан терәткәннәр аны шундый ниләр кызыклар чыга инде аның турында. Ну, юмор шундый нәрсә бит инде ул. Юмор нәрсә ул гомердән булган, шаярмыйча яшәп булмый гасырлардан кешене сәламәт итә. Шаяру, көлү, юмор, мәзәк. Шаян юмор һәм сатира журналын Алмаз Хәмзиннан Алмаз абыйны Шаяннан башка күз алдына китереп тә булмый. Әлеге басма карикатуралары белән дан тота. Бу жанр бүгендә популярмы? Ничек кенә әле, менә халык дисең әйбәт. Син әйтәсең халык дип әйме. Ә мин үземнең оныкларга кайтам. Алар миннән көн саен сорыйлар, тагын чыктымы яңасы дип. Айга бер чыга бит ул әйме. Алар карикатурны кәкрәйеп катып көләләр алар, беләсеңме? Ни өчен көләләр шулай итеп? Чөнки анда бик кызык сурәтләрне карикатурада әйбәт. Алар аны аңлый, балалар карый да шул аңлыйлар шуны, шул хәтле.
әле укый белми торган чакта ук шуның эчтәлеген сөйләп бирә торган иде. Карикатура бик көчле сәнгать ул. Алмаз әфәнде халыкка пародиялар остасы буларак та билгеле. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевкә багышланган пародиясе халык күңелендә уелып калды. Син аны да беләсең менә, үзең яшь булуга карамастан. Чөнки менә яңа ел тапшыруында 3 сәгатьтә 40 минут мин телевидениедә эшләгән вакытта шундый бер тапшыру ясаган идек, әйбәт. Шундый мин инде аны менә яшереп кенә әйтәм, сезгә сөйләм, яшереп әйтәм. Чөнки ничектер бу турыда сак кыланырга кирәк төсле. Ул хәзер алай кабул ителми, ул яхшы кабул итә ул мин сөйләгән нәрсә. Менә шул тапшыруны эшләгән вакытта, әйбәт, без пародия ясадык, пародия ясадык. Безнең җитәкчеләр карадылар да, алда, ой, моны биреп булмый бит инде. Ә мин соңгы көнгә хәтле тарттым. Соңгы көнгә аны тапшыруны уже 12-гә тапшырырга кирәк, сәгать 12-дә. Ә мин узып киттем, әле әзер түгел бит дип әйбәт. Аны күрсәттеләр. Алар инде башларын тоттылар, ни эшләтергә моны хәзер нишләп, Башкортстан белән алыштыру чараларында карадылар инде, ул да булмый, үзе шунга калган. Ә ул тапшыруны бирделәр. Ә беләсеңме, Сәкинә апа сразу кем эшләде моны шул хәтле яхшы тапшыру булды ди. Халык әйтә, шул хәтле Мәскәүне карамадык быел, бу үзебезнекен карадык, татарны карадык дип утырдылар һәм әйттеләр хәбәр итеп. Алмаз абыйның иҗаты үзенчәлекле һәм кабатланмас. Анысы бәхәссез. Моны аның шигырьләре тагын бер кат дәлилли сыман. Ни дип әйтим, рәхмәт, яратуың өчен миндә егетне, миңа инде 70, иң беренче күргән идем 18дә синең кебекне. 3 балам бар, иң кечесе синең яшьтә, син Дэвид Мотор, хатыным да кайнар кычагымда бик күп еллар әле йоклатыр. Айлам тату тормыш җайлы, миңа бүтән бер ни кирәкми, миңа бәлки бер ни кирәкми дә, мин кирәкләр җирдә сирәкме? Ах, мин җүләр, ах, мин ахмак, бәлки надан, бәлки ваемсыз, күп газап чиктем яшьлегемдә, күпме сөю калды җавапсыз. Әллә инде мине яраталар, нинди бәхет, өнмөтешме бу, исән килеш фани дөньяларда, җәннәтләрдә йөргән төсле бу. Күзең алмый карап тормам, мин карт инде сиңа тиң түгел, тик шулай да йөрәккәем качак. Шаяртасың бит мәгълүм, шаяртасың дип такташ кеберәк язып куйган идем. Менә сиңа сөйләргә туры килде. Барлык кызларга мине карап утыручы багышланып. Республикабызда юморга бай проектлар шактый. Мәсәлән, әйдә шаяр дип аталган елда узучы юмор фестивален генә алыйк. Дистә еллар элек Чаллыда туган татар КВН 8 ел элек Казанга күчә. Урын алыштыру, сыйфатны үстерә, командалар күбәя, география киңәя. Бүгенге көндә әлеге проект республика күләмендә шактый танылып белгерде. Тамашачылар тарафыннан яратып кабул ителде. Тамашачыларга яхшы таныш Мунча ташы татар эстрада театрында атап үтәргә кирәктер. Аңа 1980 елда Түбән Камада нигез салына. Театрның оештыручысы, беренче җитәкчесе Татарстанның халык артисты Шәмси Закиров. 2002 елдан башлап театрны Татарстанның халык артисты Гамил Әсхадулла җитәкли. Театрның җитәкчесе Гамил Әсхадулла татарда юмор бармы дигән сорауга, татарның юморы булмаса, безнең театр тулы заллар белән 40 ел яши алмас иде. Татар юморы бар ул. Татар халкы итәгатьлерәк. Юмор ул нинди телдә булса да кешенең кәефен күтәрә торган әйбер. Әмма һәр халыкның үз этикеты була дип җавап бирә. Татар әдәбиятында исә юмор һәм сатира үткән гасыр язучылары иҗатларыннан башлана. Авыр язмышлы бөек шагыйребез Габдулла Тукай да сатирик әсәрләр язарга яраткан. Ул милләтнең авырткан якларын тирән тойган, бәяли алган. Тукайның туры сүзле булганлыгы, принцип һәм идея мәсьәләсендә һичкемне шул исәптән дусларын да аерып тормаганы билгеле. Шагыйрьнең иң әһәмиятле сатирик әсәрләреннән берсе Пешән базары яхуд яңа кисек баш поэмасы. Бу сатирик әсәрдә кулланылган шигъри юлларны ул Уральскида мәдрәсәдә укыган чакта ук яза. Ул җитди реалистик сатира. Анда сарказмда, тормышчан юморда, фантастик шартлылык та бар. Бүгенге көн язучыларына килгәндә, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, язучы сатирик Камил Кәримовны атап үтәргә кирәктер. Яшь ленинче, Идел, Шаян, Казан утлары гәҗит журналларында эшләп, актив иҗат иткән авторның юмористик һәм сатирик әсәрләре шактый. Камил Кәримовның әдәби иҗаты язучылыктан тыш эстрада белән дә тыгыз бәйләнгән. Ул дистә еллар буе дәвам иткән Шаян сәхнә, ачык
сәхнә, Қоз имәсе, Көмеш қыңғырау кебек популяр телевизион тапшырулар, тамашалар авторы һәм алып баручысы буларак та киң аудиториягә таныш. Башкортстанда туып үскән татар язучысы Хәсән Сәрьян да заманда сатира белән мауга. Ул татар әдәбиятының сатира жанры, логик проза үсешенә үзенчәлекле өлеш керткән. Татар прозасын тормышчан әсәрләр белән байыткан, тел белеме, әдәби тәнкыйть һәм тәрҗемә өлкәләрендә дә актив эшләгән әдип. Язучы совет кешесенең әхлак кануннарына туры килмәгән сыйфатларын, көлке дәрәҗәдәге каршылыкларны, кешеләрнең коллективта, гаиләдә, үз-үзләрен тотышларында күзгә ташланган кимчелекләрен күрсәтеп, юмористик һәм сатирик әсәрләр иҗат итә. Нечкә сатира белән язылган күпләргә таныш ныкталы өтер әсәрендә әлеге күренешләр ачык чагыла. Юмор хиссе һәркемгә дә бирелми. Бүгенгедәй авыр вазгыятьле чорда күңел күтәренкелеген саклап калу бөтенләй авыр. Ул кешенең табигатына салынган булгандыр инде, табигать халкында, мин инде аны уйлыйм, геннардан килә торгандыр дип, әти әниләрдән килә торгандыр инде ул юмор. Әби бабайлардан дип әйтәм, әбиләрнең берсе белән үстем, бабайлар сугыштан кайтмады, шуңа күрә әти әнидән чыгып әйтсәк тә, әни дә минем юмор кушып сөйләшәдер. Ике сүзнең берсендә чынлап әйткәндә берәр мәзәк кыстырмыйча калмыйдыр. Минем әни шундый. Мин дә әтисез дә үскән идем. Хәзер инде әти белән аралашып яшим. Күпмедер яшьлекнең бер чорында әти белән ныклап аралаша башладык инде. Һәм әтидә дә ул юмор бар. Аның да ул инде шундый тонкий рус әйткәндә нечкә юмор инде кешене шаяртып шиметеп ала торган юмор әтидә. Әнидә инде ул хикәяләү рәвешендә, мәзәк рәвешендә, шул безнең халкыбызның гыйбарәләре бар ушында. Ләбиб Лерон юмористик әсәрләрен үзенчә яратып юморкалар дип атай. Аның татар теленә тәрҗемәсе юмырка икән. Юмырка шикелле тәгәрәп, кеше күңелләренә барып җитсен өчен шулай атаган. Туфан аби безнең Миңнуллин әйтәдер, безнең юмор дип яза башласалар, сатирага әйләнә безнең дип. Ул сатирага килеп чыга. Шуңа күрә ул күпмедер дөрес тә. Ә безнең булай безнең юмор язучы менә миңа калса матур юморны бирә торган язучыларыбызның берсе Фойлаби Шафигуллин. Матур юмор. Андан менә ул сатирага чыкмыйдыр. Юмор икән юмор булыр иде. Ә бездә инде сатирада азау ярганрак ике бүгенге көндә дә эшләп килүче ике язучы бар. Берсе аның Комил Кәрим дип саныйм, икенчесе Алмаз Хәмзин. Менә алар сатирик язучылар да бар. Һәм шушы өлкәдә алар икесе дә шаянда эшләгән кешеләр. Менә бүгенге көндә Алмаз аби да шаянда эшли. Менә алар сатириклар дип әйтә алабыз инде без. Ләбиб абайның иҗаты бай. Балалар өчен юмористик хикәяләр, эпиграммалар, шаян шигырьләр дә бар. Безнең татар юморы кайда ул? Безнең татар юморы шын мәзәкләребездә ул. Менә шын мәзәкләр була ул. Татарстан яшьләре кайчак бастырган мәзәкләрне ахыргы битләрендә тагын нидә чыгып килә ул. Безнең гәҗитнең ахыргы битенә бер генә булса да халыктан чыккан юморлар менә. Үзебезнең аралашкан авылда бигрәктә әбиләр, бабайлар аралашады бит. Алар арасында 60-70 елларда бигрәктә күп булган үзләре кушаматлар рәвешенә чыккан юморлар бар. Кешенең халкыннан кыяфәтенә кергән шундый бәйле юморлар бар. Һәм миңа калса татар юморы менә шушы мәзәк жанрыннан чыгарга тиеш, безнең күтәрелергә тиеш дип уйлыйм. Ләбиб әфәнде яшьлегендә йөргән ШТМны Шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесен сагынып искә ала. Башында Роберт аби Батулла торды һәм ул үз тирәсенә үзе белән Мәскәүдә укып кайткан артистларны, каләмдәшләрен дип әйтик, шул ук Равил Шәрәфиевләрне, диләрне, Хәлим Җәләйләрне, Рәшит Шамкайларны, шул ук безнең зур драма артистларын, мин хәтерлим әле аларны. Ул чордагы бүгенге көндә исән-сау Дания Нурлиналарның уйнаганнарын хәтерлим, шул актерлар йортында уйнадылар алар. Бер-ике сәгать баргандыр инде ул тамаша, аңа аншлаг иде һәр вакыт. Анда керү бик мәшәкатьле иде, кирип булмый иде ул нигә. Анда юморлар бик көчле иде, җырлаулар да бар иде, комитлар да күрсәтәләр иде. Шул ук менә әйткәнемчә Гауһар Камаловалар. Анда сыерларны гәүдәләндерү, авылдагы сыерларның анда сатира җырлап ятадыр инде. Бүген дә моның дәвамы булган татарча КВН һәм стендап булуы сөендерә. Димәк, юмор яши, сулый, үсә.
Юмор һәм сатира дигәндә без театрларны, тамашачылар яратып йөрүче комедияләрне барламый булдыра алмыйбыз. Татарстанда исеменә җисемен туры китереп яшәп ятучы Буа дәүләт сатира театры юморга шактый бай. Буа театрының барлыкка килү тарихына да күз салыйк. Февраль революциясеннән соң 1917 елның 4 майында татар шәкертләре һәм укытучылары Буада Казанга сәяхәт дип исемләнгән спектакль күрсәтәләр. Әлеге тамаша шактый тавыш гауга куптара. Тик шулай да бер елдан соң Буада эшләп килгән театр түгәрәге 20 кешелек труппага әйләнә. Артистлар өчен аерым пансион ачыла. Спектакль куяр өчен шәһәрнең бер яхшы йорты бирелә. Шулай итеп, Буа шәһәр театрына нигез салына. 1918-1919 елгы труппага Казаннан да артистлар килә. Алар арасында Камал 1, Камал 2, Мутин, Камская, Айдаров, Айдарскийлар була. Алар 2 сезон эшләү дәверендә театрны шактый үстерә. Соңрак 1924 елда Буага Казаннан Бари Тарханов килә. Ул театрга яңа бина төзетүгә ирешә. 1990 елларга кадәр Буа халык театры хукукларында матур гына эшләп килә. 1990 елда эшләүдән туктый. Театрның яңа тарихы 2002 елның 15 февралендә башлана. Бер төркем театр белән янып йөрүче энтузиастлар район мәдәният сараена җыела һәм Туфан Миңнуллинның Гыргыри кияүләре пьесын куя башлый. Бу көн Буа дәүләт театры труппасы туган көн дип санала. 2004 елның җәендә исә труппага үзенең тарихи бинасы кайтарыла. Театр белән беренче көненнән үк Татарстанның ат казанган артисты Раил Садриев җитәкчелек итә. Әлеге театр чыннан да юморга, сатирага шактый бай. Репертуарлары киң кырлы. Театр труппасындагы артистларның күбесен тамашачылар телевизион экраннарда барган юмор тапшырулары аша да яхшы беләләр. Буа дәүләт сатира театрында гына түгел, Татарстанның башка театрларында да комедиялар шактый уңыш белән бара. Тамашачылар мондый спектакльләргә аеруча да яратып йөриләр. Кайсы гына театрга барсаң да, комедия уйналган көннәрдә билетлар юк диярлек, алар алдан сатылып бетә. Комедия жанрында шактый уңышлы иҗатлары белән аерылып торган драматурглар. Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин, Нәкый Исәнбәт, Хай Вахид, Данил Салихов, Туфан Миңнуллин, Зөлфәт Хаким, Илгиз Зәйниев. Әдәбият дөньясына урау юллары аша килгән шәхесләр була. Язучы сатирик Камил Абыкәримов әнә шундыйлардан. Һәркемнең әзрәк язучы буласы килгән кешегә биография кирәк. Биография булмаган кеше аны халык телендә бармактан суырып яза башлый диләр, әйеме? Шуңа күрә миңа кирәк иде инде ул әзрәк производствоны белү, материал җыярга кирәк. Материалны чемоданга җыеп булмый, язар өчен әйеме? Аны башыңа җыясың, күрәсең. Менә шуңа күрә мин су бораулаучы булып киттем. Һәм бик романтик хезмәт ул. Профессия. Нефт бораулаучылар, алар, мин аларны кызганадыр, мазутка батып кайта торган ни дип әйеме? Ләкин су бораулау бик чиста эш түгел, авыр эш түгел, бөтен нәрсә кулдан эшләнә бит. Без инде авыл майлары шыныккан. Камил әфәнде фикеренчә, соңгы еллардагы вәзгыять аркасында халык кәефсезләнә, юмор югала башлаган. 7 тиен дип завод сугып чыгарган, һәм 70 ел буе 7 тиен. Монда нинди проблема булат эш? Әне көлүп йөрисә, бит. Хәзер инде булмый. Бәяләрнең үзгәргәнне күрәсең дә көлүеңнән шып туктыйсың. Бигрәк тә хәзер. Кичкенә генә сәбәп неде? Бәя күтәрергә сәбәп итәбез. Ул ковидтан эшләп иттек. Инде хәзер менә бу Украина белән конфликтта бик елмаясы да килми. Менә мин 1 апрельне инде әрәм булайны бер 3-нче инде хәзер 1 апрельнең име көлөсе дә килми, елмаясы килми. Киресенчә мине күрмәсә ярар, теге җә тагын миннән берәр нәрсә сөйләп бирәләр, күлдерәләр, дип әйтерләр дип коталынып тораймы? Күләгәдәрәк җиргә тырышасың. Бу чорыбызның шире юморның югалуы. Камил Кәримовның иҗатына килгәндә, аның кебек сүз уйнатучы, киная белән язучы башка иҗатчы юктыр да. Аның сатирасы төрттүрә, шиметеп ала. Максат итсәң бөтен нәрсәгә өйрәнеп була. Мин бер генә нәрсәгә өйрәнә алмыйм. Әйтик, мин аккуратный теге вак төгәл эшләрне эшли алмыйм. Әйтик, мин радиотехникада эшли алмас идем. Чөнки мин аны булдыра алмыйм. Мин менә шуңа күрә үземә сайлаган инде кинаяләп, төрттүреп, ул мин кичкенәдән килә. Кичкенәдән килә, чөнки мин инде 7нче класста укганда авыл сәхнәсендә рәхәтләнеп сөйлидем, мәзәкләр, анда нидә Гамил Абзал шигырьләрен сөйлидем, шаян шигырьләрен уллакта бар иде инде.
Ул минем кичкенәдән килә шушы нәрсә. Мин әз генә бит ятим бала булгач, инде без 3 бала әти. Мин туганның әти үлә безнең сугыштан кайтып рәтләнә алмый инде ул. 3 бала ятим үсәсең, егет. Үзең югату табасың. Һәм син кешегә турысын әйтсәң, син дурак дип әйтмәйт. Булай гына әйтәм мин, дурак дип. Кеше синең үпкәләү генә түгел, сиңа һөҗүм итәргә мөмкин. Ләкин шул сүзне әйтергә була бит, башка төрләргә китереп. Менә матур гына әйтеп. Кара син 98-дә икән, не икән, аңламый да кала ул нәрсә икән. 99 дисәң дә аңлый әле. Ягъни әзрәк кенә яшеребрәк әйтсәң тәне, бөтен эшне әйтергә була. Үч алырга була кешедән. Көлкісіз сөйләшергә кәйфем юк дисә дә, әңгәмә барышында Камил абый жанланып китте. Гастрольләрдәге мажаралары белән бүлеште. Жигулида Зөфәр Хәйретдинов белән Мамадыш районыннан кайтканда, ничек тә әйтик, 3-4 көн җырдык инде, Крашин бәйрәмнәренә эләктек инде. Водителебез Крашин җигет иде инде, как бы, Крашин түгел инде, ләкин Иванов. Шәп җегет, татар җегете, Крашин дисәң дә үпкәли, урыс дисәң дә үпкәли. Татар җегет инде. Әзрәк ал җыган инде рөллә. Иртәнгә 4-тә кайтып барабыз инде, Мамадыш юлына чыктык инде. Минем менә ялганларым гел алга утыртырга тырышалар, чөнки мин әзрәк тә олы яшьтә булгач, мин куркакта, мин яшисе килә минем. Алга утырып кайтам, шофер янына утырып кайтам, мин һәрвакыт сөйләндереп кайтырга тиеш мин аны. Шуннан мин сөйләшәм, бер заман минем Иванов бит, Марсель бит малай дәшми. Карасам, җыка киткән рубля. Нәкъ шул вакытта КамАЗ килә, Казан ягыннан, самосвал. Марсель дип рубля торып. Шуннан без нейден аэропорттан көтәрелеп китәбез, кукурузниклар машиналарда дамбадан шып киттек тә чап итеп яз көне эри башлаган карлар, җир тиздән баткак, машина Аллах итеп килеп төште. Безнең 5 кеше. КамАЗ юлына чыгабыз, бер кем туктамый безгә. Иртәнге 4 таңда нинди кешеләр йөри дим, баягына әйләнеп үтәләр. Шуннан ярый инде теге аның бауы бар инде машинаның теге нидән буксировочный инде. Шуны тапты дүтә. Ише шудырып машинаны. Калган капчык. Шәүкәт Галиев сүзләре белән әйтсәк, көлегез, файдасы бар, белегез. Юкка гына елмаю гомерне знайта димәгәннәрдер. Елмайганда һәр кем матур, көлгәндә һәр кемнең күзләреннән нур бөркелә. Табигатьтә яз, өстәвенә тиздән 1 апрель көлке көне. Кәйфләрегез күтәренке, күңелләрегез көр булсын. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген без татар мәдәниятендә, әдәбиятында юмор һәм сатира, татар юмористлары, татарча шаяру һәм халыкны елмайта алырдай күренешләр хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тынже путмейді. Кода мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.